Телдән телгә, буындан буынга күсә килгән халык йырдарына патент кәрәк булыр дип бер вакытта уйламагайным. Чөнки уның авторы юк, тотыш бер халыктыкы. Яңлышканмын икән. Хәзерге вакытта барлык мәдәни мирасты ла закон нигезендә ныгытып, хуҗаһын билдәләп кую зарур икән. Югыйһә, кул һөнүселәр табылыр. Курай, башкорт тукымлы аттарыбызны үзләштерергә маташкан кебек. Әле бына республикала 100 башкорт халык йырына патент алынды. Халкыбызның тарихын, шанлы үткәнен, ахзарын һөйләүче хазиналар турында Азат Галиуллин язмаһы. Башкорт халык музыкаһы олын көй Бейеш батыр тураһындагы тарихты бәян итә. Ул опера һәм балет әсәрләрендә лә, шулай ук кайбер йырсы музыкантлар иҗатында сагылыш тапкан. Башкортостандың халык артисты, виртуоз курайсы Роберт Юлдашевтың репертуарында ла ул төпле урын алган композициялардан берәһе. Башкорт халык йыры дөньяның нидә кызгаларын яңгыратмаган. Әлбәттә, борынгы көйдә төпле итеп урынына yetkереп башкарам дисәң, һәрбер көйдең тарихын, легендаларын белеп уйнау мотлак. Шул осракта гына һин йырлаганыңдың, курай уйнаганыңдың тавышы күз белән үзенчә төпле итеп сыга инде. Бунан ары башкорт халык йырларын көй моңын башкарганда дөрес исемен ниндәй милләт иҗады булуын әйтү мотлак. Чөнки бу закон белән ныгытылган. Республика халык иҗады үзәге белгечләре башкорт халык йырлары патент алуын белдерде. Әлеге исемлектә 100 композиция итепләнә. Шундай замандарда яшәйбез, законлаштырып куйдык һәм ул безнең әлбәттә миллик, менә үзебезнең мәдәни миллигебез. Уга берәү дә бернинди дә кул һуҙырга тиеш түгел һәм бөтә ердә лә теге Канадала йырлаһындармы, Англияла йырлаһындармы, Мадагаскардамы башкорт халык йыры Урал дип әйтергә тиештер. Шулай дип әйтмәгән хәлдә республика халык иҗаты үзәге уларга үзләренең ризаһыҙлыгын белдерә ала. Ошо нигездә Башкортостандың матди булмаган мәдәни мирас реестры тулланды. Тәүге исемлеккә ингән 100 йыр араһында Урал, Абдурахман, Ете кыз, Буранбай кебек һәм башка киң билдәле композициялар бар. Республика халык иҗаты үзәге белгечләренә халык иҗаты өлгеләрен рәсмиләштерер алдыннан бик күп фәнни эшләрдә өйрәнергә туры килгән. Һәр йырның тарихы, ноталары һәм тексты, шулай ук башкаручыларның тулы исемлеге бирелгән. Әгәр дә буга тиклем галимдар, фольклорчылар, музыка белгечләре бик күп итеп йыйып, халык йырдарын яздырып, архивларга халык куйган икән, уның өчен без үтәлә зур рәхмәттәр әйтергә тиешбез, чөнки менә улар үзләренә тиешле мөһим эшне башкарган. Белгечләр патент алуның мөһимлеген билдәләй. Бигрәк тә глобальләшү сәясәте осырында һәр милләт үзенә хас кыйммәтләрен хаклап калырга тырыша. Аңлашу мансанлыктары килеп тумаган өчен патент юллау галимдарның фәнни эшләренә нигезләнеп башкарыла. Күренекле композитор Айрат Кобагышев халык иҗаты ыньяһына арналган бик күп йыентыктар авторы. Төньяк Амурдары йөртеп исемләнгәне үзе бер зур иҗат имеше. Өстәвенә 1812 елгы Ватан һугышына бәйле йыр-моңдар. Күләмлеге бер генә халыкта ла юк. Безнең тарихи уникаль йырлар нишләптер ниндәйдер юллар менән икесе якка барып сыга, икесе тарафка. Мәсәлән, Татар халык иҗаты дигән китап Казанда 1982 ел сыккан. Күп томлы иҗат шуны йырлар дигән томында. Шул ук Любизар дигән көй бар. Шуны керткәннәр. Ул бит бернинди тарихи яктан бәйләнешле түгел ул халыкка. Мин халыкты яманламайм. Мин әйтәм генә, тарихты дөрес күрәтергә, бузырга ярамай. Риwayәте буенча халык йыры генерал-фельдмаршал Михаил Кутузовтың башкортларга «Любезные вы мои башкиры, молодцы» дип өндәшүеннән сыгып иҗат ителгән. Яшерен батырын түгел, безнең мираска кул һуҙыуҙар эленән-эле сығып тора. Уйыл, мәсәлән, тотош интернет киңлектәрен шаулатты. Уны үзләштерүселәргә йырҙың тарихы гына түгел, эстәлеге лә ҡараңғы булды күрәһең. Шулай да башҡорттар мирасында үҙ ижадын байытырға теләүселәргә юл ҡуйылманы, халыҡ уранынан үҙ урынында ҡалды. Ошо нигеҙҙә башҡорт халыҡы музыкаһы менән тығыҙ бәйләнештә булған ижади төркөмдәрҙең сығышы йыр менән бергә уның тарихын да бәйән итә. Миҫалға, ятағандарҙы килтереүҙә етә. Моң менән йырҙың тарихы тығыҙ бәйләнештә килә. Әгәр ҙә йырсы
матур тавышы менән йырлап, йырдың тарихын белмәй икән, уның моңы кәмей. Шулай итеп, йырдың тарихы моңды тагыла арттыра, моң тарихты йәнләндерә. Гомумән, башкорт халык иҗаты башка милләтләрдән ифрат бай мирас хаклау менән үзенчәлекле. Әле өйрәнелмәгәне башкорттыгы дип билдәләнгән архив материалдар да етерлек. Улар республикала гына түгел, Рәсәй, Ситил, музей фондтарында ла хаклана. Тик был өлкәне өйрәнгән белгес кенә булган. Әлегә республика сәнгать уку йортларында был эш яйга һалынмаган. Бүген башкорт халык йырдары паспортлана икән. Димәк, ерле халыктың тарихы тагыла ныклы тамырлана дигән һүз. Ошо тәңгәлдә көн баяштан искәне бер елдә уны таушата алмас. Башкортстан бренды кебек. Азат Галиуллин, Булат Садриев, Шамил Кәримов һәм Айбулат Әминев, Авна яңалыктары.